Хайырлы иртә. Эфирдә яңалыклар программасы. Студияда Гөлназ Ибрахимова. Безнең бүгенге чыгарылышта көтеп алынган бәйрәм халкыбызның гырыф гадәтенә әверелгән изге Болгар җыены быел нинди вакыйгалары белән истә калды. Кырлар чакыруы Зәй районында терлек азыгы әзерләү башлана. Шәп хәзрәт Казанда Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясе булып узды. Һава торышыннан башлыйбыз. Май айы синоптиклар фаразлаганнан күпкә салкынрак булды. Татарстанда мондый дәвамлы салкыннар моннан 106 ел элек күзәтелгән. Бу атна башында җылы, бүген көндез 20 градуска кадәр җылыта. Төннәрен кыраулар булмас дип фаразлыйлар. Төнлә 0-дан алып 10 градуска кадәр җылы. Көчле җилдә магнит дәүле дә көтелми. Атна уртасына яңгырлар фаразлана. Республика районнарында азык әзерләү техникасы һәм азык саклагычларының әзерлеген тикшерәләр. Зәй районы хуҗалыкларында яшел масса әзерләү өчен техникаларны кабул иттеләр. Авыл хуҗалык һәм азык-төлек идарәсе башлыгы Фәргат Камалиев алда торган терлек азыгы әзерләү эшенә куелган бурыч максатлар белән таныштыра. Зәй хуҗалыкларында яшел масса әзерләү өчен техникаларны кабул иттеләр. Районның 3 агрофирмасында да бу эш башкарылачак. Алар алдында 36 000 тонна силос, 50 000 тонна синаж салу бурычы тора. Быелгы язгы кырышлар бик үзенчәлекле килде инде. Почти менә бер ай язгы кырышлар алып барабыз. Ул соңгы көннәрдә әле төнге катырулар, салкын, минусовой температурный режим ул әзерәк безнең хуҗалык хезмәтчәннәренә шик уятса да, барбер тормыш алга таба дәвам итә. Менә хәзер инде терлек азыгы әзерләү. Зәй шикәр агрофирмасында да техника әзерлек сызыгына куелган. Биредә 1150 гектарда күп еллык үләннәр, 500 гектардан артык мәйданнан кукуруз чабу бурычы тора. Эшкә керешү өчен шартлар җитәрлек, техникада түзүк. Корма заготовкага менә технология буенча каралган 2 чапкыч, ворошилкалар, менә минем артта Ягуар 870 маркалы трактор, яшел массаны ташуга 15 единицага якын техника булачак. Техника 100% каралган, механизатор белән комплектованный. Агрофирманың алдынгы механизаторы Олег Сандемиров кырда 40-нчы язын каршылый. Техникасында көйләп җайлап кына тора. Район хуҗалыкларында терлек азыгы әзерләү техникасын Республика авыл хуҗалыгы министрлыгы вәкилләреннән торган комиссия тикшерде. Аграрийларның хезмәте югары бәяләнде. Хуҗалыкларның кадрлар белән тәэмин ителешен, хезмәт шартлары, кызыксындыру чаралары, хезмәт куркынычсызлыгы мәсьәләләрен дә күз уңыннан ычкындырмады комиссия. Эшне башкарып чыгу өчен һава шартларының гына уңай килүе кирәк дип белгечләр. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Болгарда изге Болгар җыены чарасы 20 меңнән артык кунакны җыйды. Барлык дин кардәшләребез өчен мөһим булган әлеге зур чара быел Идел буе Болгар дәүләтенең ислам динен кабул итүенә 1102 ел тулуга багышланды. Чарадан Айзилә Батырханова әзерләгән репортаж. Узган атна буе Татарстан федераль һәм халыкара мәгълүмати кырда балкып торды. Россия ислам дөньясы Казан форум дип аталган 15-нче халыкара икътисади форум белән башланган киң масштаблы чаралар 14-нче Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы белән дәвам итте һәм изге Болгар җыены белән тәмамланды. Төрле илләрдән килгән кунаклар һичшиксез меңләгән кешенең бер урында намазга басканын, хәләл индустриясе чәчәк атканын күреп таң калып китте. Быел һава торышы яхшы булу сәбәпле изге Болгар җыенына кеше бик күп җыелган иде. 20 меңнән артык кеше дип исәпләнсә дә, аның төгәл санын беркем санап бетерә алмый. Чөнки рәсми делегация составына кермичә генә Татарстан районнарыннан, күрше төбәкләрдән килгән кунаклар күп иде. Моның хатны дигәнгә һәрбер бәндәгә бик каты зур рәхмәт. Безне шуның хатны хөрмәтләп күрсәткән өчен. Бик бабаларыбызның җире менә инде әлегелектән калган, шуның хатныга шөкер кылайга. Бездән отмыйк. Сез дә шулай хезмәт итегез, һәр катыгыз. Иң җылы хисләр инде монда, иң җылы хисләр. Менә монда безнең телебезнең исән буласын, исән икәнен дә күрәбез. Шәһәр җиренә барасында кайсы татарча сөйләшә, кайсы русча, монда бөтен кеше татарча сөйләшә. Күңелле. Изге Болгар җыены Идел Булгарстанының ислам динен рәсми кабул итү көненә багышлана һәм 1989 елдан бирле ел сайын зурлап уздырыла.
Изге Болгар җыенының рәсми өлешен Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов ачып җибәрде. Менә шушы бәйрәмгә килгәнегез өчен һәммәгезгә дә бик зур рәхмәт. Әлбәттә, дин 1102 ел элек безнең ата-бабаларыбыз белән монда хөкүмәт дәрәҗәсендә кабул ителгән. Ул яши безнең белән бергә. Без киләчәк буыннарга үрнәк күрсәтеп, үзебезнең динебезне, телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калырга тиеш. Һәм бу эштә, хөрмәтле хәзрәтләр, сезгә зур рәхмәт. Без сезгә таянабыз, без сезнең белән бергә эшлибез. Бу бәйрәмне көтеп алабыз дип әйтсәк тә дөрес булыр. Ул чыннан да чын татар халкының, мөселманнарының җыелышып, елга бер мәртәбә инде зурлап җыелышып, күрешеп, киңәшләшеп, киләчәктә дә ничек итеп матур эшләргә, киңәш тотарга без шушыңа үзебез өйрәнәбез. Шушындай зур масштабларда. Барча дин әһелләре бердәм булып, дини рухи терәк булып яшәргә насыйп булсын дигән теләген җиткерде. Россия ислам дөньясы, Россия исламский мир дигәннең җыелышында да күрәбез 85 илдән килгән. Бөтен ислам дөньясының илләреннән дә килгәннәр. Шушының белән безнең илебезнең арасында, ислам дөньясы арасында һәм башка илләр белән дә дуслыгыбызның артуына зур өлеш Татарстан кертеп тора, алхамдулилlah. Бәйрәмнең рәсми өлешеннән соң халык намазга агылды. Намаз укылгач, халык кабат сәхнә янына шыкты. Чөнки биредә хаҗ сәфәрен кылуга 3 сертификат уйнатылды. Халыкның тагын бер өлеше сәүдә рәтләрендә, ярминкәләрдә, һөнәрчеләрнең сәнгать эшләнмәләре күргәзмәләрендә йөрде. Мастер-классларда катнашты. Айзлә Батырханова, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Милли тормыш һәм дин җыены татар дөньясында илнең барлык почмакларыннан мөселманнарны җыйган бердән-бер мәйданчык. Форумда катнашкан 1000нән артык делегат беренче көнне Россия Халяль Экспо 2024 күргәзмәсе белән танышты. Ә пленар утырыштагы вазгыять хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажында. Милли тормыш һәм дин дип аталган бөтен Россия татар дин әһелләренең форумы башланып китте. Әлбәттә, 70 ел тыелып торганнан соң 14нче тапкыр үткәрелгән әлеге форум гына бөтен мәсьәләләрне дә хәл итә алмый, әмма кайберләрне ачыклык кертте, шишу юлларын күрсәтте. Узган ел яндык, быел су басты дип шишләсе мәсьәләләрне сүз башында ук кабыргасы белән куйды Васил Шейхразиев. Бөтен дөнья татар конгрессы барлык милләттәшләребезгә мөрәҗәгать итеп, зыян күрүчеләргә оператив рәвештә ярдәм итү эшләрен оештырып җибәрде. Әлеге чыгышка җавап итеп Нәфиулла хәзрәт, чит төбәктә йортсыз калган милләттәшләребезгә Татарстан рәисе дәрәҗәсендә кайгыртучанлык тыю, авылдан китәргә уйлаган кешеләрне дә кире кайтарды диде ул. Шулай ук татар халкының сан ягыннан арттыру җаен табырга кирәклеген искәртте. Бөтен халыклар өчен бу әһәмиятле нәрсә булса да, безнең татар милләтенә бу тагы да әһәмиятлерәк, күбрәк тә татар халыгы өчен бу бик мөһим. Пленар утырыш эшендә катнашкан Россия Федерациясе хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хуснуллин исеменә дә Мариуполь шәһәрендә җәмигъ мәчетен төзергә ярдәм иткән өчен рәхмәт сүзләре әйтелде. Сез беләсез, Донецк республикасы инде бер елдан артык Россия Федерациясы составында яши. Без бергә, әлхәмдүлилләh. Бердәмлек күрсәтүнең нәтиҗәсе рәхмәт. Республика рәисе дә рәхмәткә рәхмәт белән җавап бирде. Минем сезгә зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Сез үзегез дә күреп торасыз, без зур эшләр алып барабыз. Безнең президентыбыз кушуы буенча бу бөтен Россия күләмендә үткәрелә. Һәм менә Марат Шакирҗан улына бик зур рәхмәт. Менә оештыруда, үткәрүдә башыннан ахырына хәтле безнең белән. Татарстан Республикасы рәисе карары белән бөтен дөнья татар конгрессы аша Оренбург өлкәсендәге су басудан зыян күрүче милләттәшләребезгә дә ярдәм кулы сузылды. Казан бик зур үрнәк бирә барыбызга да, Аллага шөкер. Теге урысча әйтмешли, окно в исламский мир Казан инде. Чит төбәктә оештырылган милли чараларның башында күп очракта дин әһелләре торуы хакында Илдар Гыйлметдинов шәрехләде. Федераль автономиядә дә кайбер
өлкәләрдә хәзергә кадәр, әлегә кадәр безнең дин әһелләре, безнең җирле имамнарыбыз, мөфтиләребез җитәкче булып торалар. Һәм алар үзләрен булган оештырыла торган җитәкчеләр итеп танытты. Мәгълүм булганча, чит төбәкләрдә милли мәгариф үсешен җәелдерү мәсьәләсе дә бик җитди. Әгәр дә безнең милләтебез яшәсен дисәң, телне белсен дисәк, һәм әлбәттә алга таба үзебезнең миллилегебезне саклап калырга омтылсак һәм шуның белән яшәсәк, без һәр төбәктә үзебезнең милли мәктәпләребезне, милли классларыбызны, милли тәрбиябезне бергәләп дин әһелләре белән алып барырга тиешбез. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин игътибарны югары кимәлдә Коръән белгечләре, ислам финанс институтлары өчен бухгалтерлык хисабы һәм аудит хезмәткәрләре әзерләүгә юнәлтте. Алар әзерләнә, әмма килеп туган ихтыяҗ тулысы белән капланмый. Шул нисбәттән сезне Татарстанга килеп гыйлем алырга чакырам. Татар тарихы, күп гасырлык тереклек тәҗрибәбез шуны күрсәтә. Дин һәм миллилек яшәешебезнең ике канаты кебек. Шундый чара ул безнең халыкара бердәмлек, татулык, тынычлык урнаштыруга һәм безнең икътисади якларыбызны да үстерүгә һәм гомуми илләребездә сугышлар булмасын, тынычлыкка бер элемтәләрне тагын да җепләрне ныгытып бәйләргә тагын бер матур мөмкинчелек. Вафин Вәдүд Мин Садык улына Татарстан Республикасы рәисенең рәхмәте bildirildi. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшр ителүче газета журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәбез. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбуатындагы язмалар белән танышуны дәвам итик. 106 ел элек булган май суыкларының быелгы кабатлануы авыл хуҗалыгына шактый зур зыян салган. Шәһри Казан газетасының сүгенүне хәтерләткән баш исеме белән чыккан язмадан аңлашылганча, быел җүнләп җиләк-җимеш тә булмаячак, иген ашлыгы да ишелеп уңмас, бал да без теләгән кадәр үк җыелмас. Әдәм баласына ничек тә ярап булмый инде. Алдагысын журналистларда, халык синоптикларда белә алмаганын без инде чамалыйбыз. Башта югалтабыз, аннары сыктый башлыйбыз. Камытамагы районындагы мәшһүр җырчыбыз Флора Сөләйманова туган Иске Барыш авылындагы 130 елдан артык элек төзелгән агач мәктәп бинасының бүгенге ташланды хәлдә ятуы турында укыгач, шундый фикергә киләсең. Ни кызганыч, мәктәпләрнең борынгыларына гына түгел, моннан 15-20 еллык төзелгән заманчаларны да йыр укучылар калмаган чорда яшибез. Урыслар әйтмешли, башны югалтканнан соң чәч дип иламыйлар. Шәһри Казан газетасы үз укучыларына аяк астында гына үсә торган без чүп үләне дип аталган үсемлекләрнең файдасы турында аңлаткан. Табигатьне якын иткән, аннан аерылып бетмәгәннәргә әлбәттә булышадыр алар. Әмма без инде бүген шылт итсә дә әптик даруы йотарга өйрәндек һәм тузганак яки сәрдә үләннәре төнәтмәсе кулланудан ерагайдык. Ахыры хәерле булсын. Үткән атна Казан 85 елдан килгән 20 меңгә якын кунакны каршылап мәш килде. Россия ислам дөньясы халыкара икътисади форумы дип аталган чараның төп асылы кунак сыйлауына түгел иде әлбәттә. Башлыча мөселман республикасы дип саналган Татарстан аша Россия дөньяга чыгу мөмкинлекләрен арттырмакчы. Ватаным Татарстан газетасындагы иманлы эш дигән язмада сүз нәкъ шул турда бара. Кем әйтмешли, үгез булмагае шурт булсын, балаларга сөт булсын. Шундый зурдан куып үткәрелгән форум Татарстанга яхшы исем белән бергә зур акча һәм эш урыннары да алып килә икән, рәхим итсеннәр. Шулай да тик үзен гомер иткән авылга көннәрдән бер көнне килмешәкләр килеп, чишмәгә яки җиләк җыеп үскән урманнарыңа юлны япса, кеше нишләргә тиеш. Редакция хат яза инде ул чарасызлыктан. Баулы районының Кәрәкәшле авылы халкы да шулай иткән. Чишмә кемнеке дигән язмадан аңлашылганча, без туган авыл, туган җир дип хисләнеп яткан арада ушлы кешеләр шул җирдән файда алу ягын карауга башлаганнар икән бит. Менә шундый заманы каршылыгы. Аның ничек хәл ителәсе әле билгеле түгел. Казан утлар журналының май санында Зифат Хакимның бер тында укыла торган Серле тәңкә романының һәм Илдус Диндаровның Ак төннәрнең кара көннәре повестының ахырлары Ләбиб Лоранның Кыршовияны урын алган. Укудан һәм фикер йөртүдән аерылмыйча яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенге сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Бу көннәрдә Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтында 9-нчы Бөтен Россия фәнни-гамәли конференция Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге укулар булып узды. Тулырак алдагы язмада.
Аларда тарих, мусульман хукук, теология, этнография, археография, педагогия мәсьәләләре яктыртыла. Әлеге гамәли конференция 9-нчы ел рәттән үткәрелә. Моңарчы гыйльми җыен Мәскәү, Санкт-Петербург, Түбән Новгород шәһәрләрендә уздырылса, менә инде 2-нчы ел рәттән Татарстанның башкаласында милли тормыш һәм дин бөтен Россия татар дин әһелләре форумы белән бергә оештырыла. Быел конференциядә 15-тән артык катнашучы чыгыш ясады. Биредә төрле темалар яктыртылды. Илмира Сайфетдинова Алтын Урда чорын өйрәнүче галимә буларак әлеге теманы тыңлаучыларга җиткерде. Алтын Урда чоры өчен, мәсәлән, Идел буе Болгар тарихы өчен чыганаклар бик аз. Аның бер өлеше гарәп урта гасыр гарәп чыганаклары һәм инде бик зур өлеш кертә инде безнең тарихыбызга, урта гасыр татар тарихына. Чыгыш ясаучылар төрле галимнәрнең эшчәнлеген яктыртты, үз өлкәләрендәге яңа ачышлар белән уртаклашты. Конференция фикер алышу, алдагы елга планнар билгеләү белән тәмамланды. Динә Нәҗметдинова, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бу атнада узачак чаралар афишасын тәкъдим итәбез. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. Бу атнада Казан шәһәрендә һәм республика районнарында нинди мәдәни чаралар көтелә? Әйдәгез бергәләп барлык. Атнагызны театрга сәфәр кылудан башларга киңәш итәбез. Бүген Түбән Кама театры Кызлар кызык итәләр спектакленә чакыра. Сүз бер-берсенә гашык булган яшьләр турында бара. Бу бит минюка. Әнә сине канда. Бу мине кая, бу тигендә китә. 25 май көнне Камал театры тамашачылар өчен Бию пәрие якшәмбе килмешәк спектакльләрен тәкъдим итә. Кәрим Тинчурин театрында җомга көнне гомер буе сине көтә мелодрамасы якшәмбе мәхәббәт баскычы комедиясе куела. Этнә районы халкы шимбә кичендә кар астында кайнар шишмә спектаклен карап хозурлана ала. Елларыгыз театрда үтсен. Татар драматургиясының йөзе кошы булган Туфан Миннуллин пьесасына нигезләнгән Ат карагы дип исемләнгән спектакльгә чакырабыз. 20нчы гасырның күренекле татар рәссамы Әмир Мәҗитов исемендәге музейга чакырабыз. Музей 2005 елда үзенең ишекләрен ача. Биредә Татарстан, Ярославль һәм Кырым пейзажлары, портретлар, натюрмортлар тәкъдим ителгән. Без сезне Идел буе һәм Урал буе төрки татар халыкларының ислам тарихына, мәдәниятына багышланган бердән-бер музейга чакырабыз. Музей Кыл Шәриф мәчетенең аскы катында урнашкан. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нәҗметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектны дәвам итәбез. Бүген сүз күренекле галим, тарихчы Миркасым Госманов турында. Аның тормышы белән Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Күренекле галим, тарихчы, минем остазым Миркасым Габделәхәт улы Госманов 1934 елның 31 майында Көнчыгыш Түркстанда Гылҗа шәһәрендә туа. Госмановларның нәсел тамырлары Татарстан Республикасының хәзерге Әтнә районы Олы Мәңгәр авылына килеп тоташа. Миркасым Госманов 1941 елда Гылҗа татар мәктәбенә укырга керә һәм башлангыч белемне шунда ала. Аннары шәһәрнең рус гимназиясында укый. Төрле халыклар яши торган төбәктә үсү бер-берсенә кардәш төрле төрки телләрне, казак, уйгыр, кыргыз, үзбәк телләрен үзләштерү мөмкинлеге бирә. Бу соңрак аның тарихчы, чыганакчы буларак һөнәри эшчәнлегенә һәм тәрҗемәчелек эшенә уңай йогынты ясый. Мәсәлән, татар укучысы дөнья күләм танылган язучы Чыңгыз Айтматов иҗаты белән иң әүвәл Миркасым Госманов тәрҗемәләре аша таныша. 1955 елда Госмановлар гаиләсе СССРга, Казакстанга әйләнеп кайта. Булачак галим анда 3 ел яши һәм эшли.
1958 елда ата-бабалары ватанына ұмтылып Қазанға келе. Мирқасым Ғосмановның шуннан соңғы ғұмыры Қазан университеті белән бәйле. 1958-63 елларда ул Қазан дәүләт университетында баштарак татар филологиясе, аннары тарих бүлегендә белем ала. 1968 елда кандидатлык, 1981 елда докторлык диссертацияларын яклый. 1967 елдан университетта укыта башлап, Совет чорына кадәрге СССР тарихы кафедрасын җитәкли. 1989 елдан яңа ачылган татар филологиясе, тарихы һәм көнчыгыш телләр факультетында үзе оештырган татар халкы тарихы кафедрасы мөдире була. Бір вакытта 1988 елда Казан университетында шулай ук үзе нигезләгән фәнни тикшеренү археография лабораториясын җитәкли. 1985-91 елларда уку-укыту мәсьәләләре буенча Казан университеты проректоры вазифасын башкара. Мирқасым Ғосмановның фәнни эшчәнлегенең төп юнәлешен 13-нче йөздән алып 20-нче йөз башларына кадәр Идел һәм Урал буенда яшәгән халыклар тарихы һәм әдәбияты буенча гарәп графикасындагы төрки язма чыганакларны өйрәнү тәшкил итә. Россия Федерациясының элекке 5 автономияле республикасы һәм 15 өлкәсендәге татарлар яши торган 850-дән артык торак пунктны тикшерү нәтиҗәсендә төрле шәрқи телләрдәге 9000-нән артык кулъязма һәм 1000 тирәсе иске язулы басмалар табыла. Ул илгәрге мәшһүрләребез Шиһабетдин Мәрҗани, Хөсәйн Фәйзханов, Ризаддин Фәхретдин кебек 19-нчы йөз, 20-нче йөз башының күренекле мәгърифәтчеләре мирасын өйрәнүгә дә зур игътибар бирә. Академик Мирқасым Ғосманов Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясын гамәлгә куючыларның берсе. Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, Россия Федерациясының атказанган югары мәктәп хезмәткәре Мирқасым Ғосманов республиканың иҗтимагый тормышы яңарышына да зур өлеш керткән шәхес. 1989 елдан алып, ул татар телен һәм мәдәниятен торгызу һәм үстерү максатыннан оештырылган җыен фондының рәисе була. Анда нәширлек эшчәнлеген тормышка ашыра. Мәсәлән, 1990 һәм 91 елларда аның башлангычында Михаил Худяков, Карл Фукс, Исмаил Каспралы һәм башка кайбер авторларның тарихи хезмәтләре кабаттан бастырыла. Гомеренең соңгы елларында Мирқасым Ғосманов үзенең шәкертләре белән бергә татар мәдәниятенең күренекле вәкилләре турында шәхесләребез сериясеннән документаль җыентыклар әзерләп бастыру белән шөгыльләнә. Академик Мирқасым Ғосманов 2010 елның 11 октябрендә Казанда вафат була. Яңа татар бистәсенә җирләнә. Бүгінге шығарылышыбыз тәмам, берничә минуттан соң хәерле көн Татарстан тапшыруы. Ә без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз. Иң беренче байракчылар ава, исән кала арттан сугышкан, шушканнар белән күбрәк чыга. Һәрбер халык, һәрбер сугыштан батырларның кайсын ядрә алган, кайсын алган кара хыянәт. Шушканнар күпчәк исән калган. Алар өчен юктыр кыямәт. Яшьләй һәлак булган күпме батыр, калмый кайчак хәтта нәселе. Шушканнан шушучы туа. Бу хаклыкта күптән билгеле. Маймал кеше булган, туры баскач, бер уйбырчы җанга ишелеп, сөйрәлүчеләргә әверелеп, калырмын инде кешелек.